Исәмез. Мин Вафина Гүзәл. Минем эшемнең темасы Тукай илендә. Миңа әнием булышты. Ул минем укытучым да. Агай сүзне аңа бирәм. Әлеге проектны башкару өчен безгә түбәндәге табигать материаллары кирәк булды. Агач ботаклары, пластилин, шырпы, фольга кисәге, тимер кисәге, җеп һәм төрле төстәге тукымалар. Тауны без һәм тау янындагы аккан чишмәне тукыма кисәкләреннән күрсәттек. Тау башына салынган өйне шырпыдан төзедек. Аның түбәсен сары төстәге җеп белән яптык. Өй артында урнашкан кара җирле бакчаны тукыма белән күрсәттек һәм аны читән белән әйләндереп алдык. Кара җирне йыртып сөрә торган суканы фольга кисәгеннән һәм тимердән ясадык. Эшебезнең икенче өлешендә елга. Елга зәңгәр тукмадан ясалды, елга аша салынган күпер һәм андагы тарых пластилиннан. Өченче өлештә урман. Урман агачларын ботаклардан ясасак, аның төбендә үскән җиләкләрен һәм гөмбәләрен пластилиннан ясадык һәм анда шүрәле бармагын кыстырган бүрәнә. Тукай иленә рәхим итегез.